Әлеге мотор мәхәббәт бинаға тау жиһазлары алу үшін 100 меңлек біздің сертификат тапшырыла. Рәхиметігіз, клуб мүдірі, аспиратқа. Башылығы Энгел Новабулы Фаттақовны шақырабыз. Рәхиметігіз. Рас, исәмісіз, хайырлы күн, хөрмәтле райондашлар, хөрмәтле безнең Бугада җирлеге халкы. Бәйрәм белән сезнең барыгызны да якынлашып килүче яңа еллар белән. Менә бүген без сезнең белән капиталь ремонттан соң Бугада мәдәният йортын ачу тантанасына җыйналдык. Әле генә без хуҗалык җитәкчеләре белән хуҗалыкны карап чыктык. Ильяс Мирзагетич бар ел эшләгән эшенә хисап тоттык, исәптә дөрес була торгандыр. Игенчелек өлкәсендә, тәрбиячелек өлкәсендә, механикалаштыру өлкәсендә, авыл хуҗалыгы производствосын дөрестән дә быел күрсәткечләре игенчелек өлкәсендә бик матур, бик зур икмәк җыеп алынган, бик зур уңыш алынган, бик күп техника яңартылган, тәрбиячелектә генә эшләп бетерәс эшләре бар. Аның буенча да әйтеп киттек, нәрсәләр эшләргә, нәрсә эшләп бетерелмәгән тәрбиячелектә. Ансы буенча да әйтеп киттек. Иң мөһиме хезмәт хаклары бирелгән, халыкка тулысынча теләгәнчә икмәк бирелгән. Һәрбер авылның, һәрбер авыл җирлегенең үзәген формалаштырып киләбез бит инде без. Күптән инде сорайлар инде бугадылар бу клубка ремонтны. Дөресен әйтергә кирәк. Күпмедер инде маш сузылгандыр да. Но ахыры хәерле булсын, менә бик матур гына әйтеп клуб килеп чыкты. Бирелгән суммага матур итеп асыл барыбраны ясап чыкты. ПМК бит инде безнең төп подрядчик булып тора бу көндә. Менә бу эшләрне дә кире ясаган бит инде. Дөрес чыккан бу эшләрдә безгә шаман җирләре дә бар. Әйтергә кирәк. Эшен күргәч, тагын карап чыгарсыз, эшенең сыйфаты буенча да начар түгел. Анда бераз безнең эшләнеп бетмәгән икенче таш калды. Ансында инде ел сурда бай эшләп бетерәсе була. Киләчәктә җаен чыгарабыз ничектә, чөнки ул кадәр майданны без җылыткач, аннан без бары файдаланырга тиеш. Янәшәдә генә мәктәп безнең, балай гына әйткәндә шулай булгач, балалар өчен дә ул майданнарны без сезнең белән файдалануга тапшырырга тиеш инде. Медпункт безнең бизәп тора. Ильяс Мирзагетичкә хуҗалыкның конторасында туштатырып куярга кирәк. Штаб бу киткәндә бу тирә инде как бы үзәгенә такталашыкның барка килде бит үзәге бик матур итеп. Шуның кебек Бугаданың да бу үзәге инде, үзәк мәйданы, центральный площадь булай гына әйткәндә. Шулай булгач, бөтенесен дә тәртипкә китереп бетереп куярга кирәк дип әйтәсем килә. Шуңа күрә Бугадада безнең халык театры шулай бит әле. Халык театры Даваяны үстерегән. Бу театрны бик яратабыз. Дәүләт театры ясарга йөрибез. Районда бүгенге көндә дәүләт ансамбле бар, дәүләт театры ясарга шулай алгач, сезнең дә көчле чыгышыгыз бик кирәк безгә. 20 өренә барабыз бит инде. Киров-Ланың Гран-при театрын Казанда күрсәтергә. Бугаданы да күрәсебез килә шул дәрәҗәдә. Быел по-моему үзешчән сәнгать конкурсын куябыз быел. Елны мактары буенча аңлайбыз, әзерләнәбез. Мен балаларны тартыгыз. Бу безнең әле 60-тан артык бала укый бүгенге мәктәптә, төп мәктәпләрнең берсе булып кала килә. Ул безнең өчен перспектива мәктәпләрнең берсе булып кала килә. Белем сыйфатын бирү буенча да начар эшләми ул бүгенге көндә. Шуңа күрә балалар өчен бары менә шу балаларыбызга без тиешенчә белем, тәрбия биреп, сыйфатлы итеп, һәм аларны киләчәк тормышка сезнең белән әзерләмәсәк кем әзерләргә тиеш инде. Шуңа күрә барыгызны да котлыйм. Бүгенге тантана, бүгенге бәйрәм белән бу һәр вакыт гөрләп тора торган мәдәният учагы булырга тиеш. Әлеге мотор мәхәббәт бинага тау җиһазлары алу өчен 100 меңлек безнең сертификат тапшырыла. Рәхиметегез, клуб мөдире, аспиратка. Миллионнарым грантта бердек бит әле без бу җирлеккә. Шулай дибез. Ансында ишенчә файдаланылды. Шул клубка кирип китте бугайны. Фактически төп өлеше шуңа күрә аннан да әйбәтләп файдаланып, киләчәктә тагы да матур шартларда эшләргә яшәргә ясын. Бәйрәм белән тагын кабат. Байтак кына киттек. Шушы үзебезнең клубка, Дом культурага ачылуын, ремонт беткәнен киттек. Мин үзем 81 елда оқытушы болып қайттым Бугада. Шундан берле Бугададан айырылып болған жоқ.
Sol 90-cı yılda Komünizm var kolxozda pişirilip koyanları söyleyip, beni söylediler spor zalda. Namaşan spor zalda bunda remont baradır eken kralsızlığı. Bir yıl ötkerdim 30 yıllarda işlegenle kolxoz pişirilip olup. Epey klubda, önce ötkerdik, spor zalda ötkerdik. Bilesin de tarih, çocuklar geldi. Ama ne başlamış? Evet indi. İşlesin, kalan için işlemek gerek bitindi. Biz indi 84. yılda okutuş çağında bunda Enes abi bunda basıp tura, Enes abiler bilen kolektif bilen Kerem Garipes uyuşturup indi. Firne El Fatih Parkom sekreteri çağında Kamil Sattarov Kazan'dan keldi bitinde rejissör. Şular bilen birlikte turmuş spektaklini koyup bu klubga alıp girdik. Halk Tiyatro ismini attık. Biz Kazan'ın iş sahnesinde oynadık. Radyoga yazdırdılar bizden. Her bugün de verirler ama. Şuna baribir bizning bunda xizmatlar var, Ozat Shulayevich. Ozat qaytgan rahmat ona. Şuna göre men sizning barig'ingizni da qatlayib, shu zo'r bayram bilan bu bizning klubimiz işlesin, kalan için, yaşlar için işlesin. Barımızda iyisini sağlık. Rahmet. Amin. Şulay bolsun, rahmet bek zor. Tepene gitmeyemem. Bu Azat'ın uzun körgez Tataristan'ın halk cılsızın birgen yerlik bu. Azat, rahmet bek zor. Kayıtkarın için Bristan'da yaptaşlarına hırbat etip. Yine bek zor rahmet. Kayıtlı ansamblı kütte. Hürmetli İngilizler, hürmetli rayındaşlar, hürmetli oğuldaşlar. Rüssettegiz, İskilvada Oğulciliği Öz İdaresi Başkarma Komitesi deputatlar isimden, şahsen özüm isimden, şen koңuldan sizni şu koңulli bu mizgil bayram bilen tebrik iterge, barıda sağlık selametlik, hem özümüzün kultura uçağında qabat көрgeysin degan izi tilaklerde kalanmın. Şınapta, birіншіден indi, şınapta bizning klub kapital remont so'raydi indi. Bu bir şağa meselesi halkning. Şuşunun oyoqqa hal etadigan sizga bir ayrim rahmatlarni aytasi keladi. Şu işlerini başqarib chiqida PMK4 yetakchisi Asal Asqachisining uyushmaga zo'r rahmatlarimni yetkazam. Qisqa vaqt oralarında zo'r ishlar ishlab chiqdik. Albatta endi texnika boshqa ishlar zo'r fizik yordamlar vaqtida yordam etgani uchun Tamir xo'jaligi ilashmasi sizga zo'r rahmatlarimni yetkazam. Ovul xalqina o'zimizning uyushma qizlarlarına Bunda endi bir to'xtovsiz Xorvatda da harakat bo'lib turdi. Ularga zo'r rahmatni aytasi keladi. Shunday maktab kollektivina yordam etgani uchun umuman mana shunda kimning qo'li kirgan barizga da zo'r rahmatlarimni yetkazam. Endi kelajakda inglish ishandırib qolasiz kelasiz. Sizning endi fikrlaringizni tingladik. Endi madaniyat yurti ishlar deb ishandırib qolasiz keladi. Har vaqtda da o'zining sahnalari bo'sh turmas, ham xalqni suyundirib turadigan tilakda qoladi. Bayramlar barizda. Kış babaylar bilen birgeler köpten kötü olgan remont bütüven koşalabız. Bugün klub ikinci suluşunu aldı. Şuna göre oğulga hizmet kuyusuna indi, mutları sünmesini irkinep olulu uylarga minirgesin. Yurtimiz yaşnesin, haminde yanadan yana yıldızlar çıksın bizim mana şu bug'ada jirliginden. Rahmat, qarqızı rahmat. Tağın bir kat, barıqızı da yakınlaşıp kirişe yana yıl bilen tebrik etemiz. Meseler tişikten kirem. Tişikten kırk meseler tişikten bulsa da kirem, barabır kirem. Öyle gitti. Anda bir güveşme kız gider, zırlarlar. Şunu dinledim ya. Git hele kulu başılgan çağında kız dinlep giriler mi? Uylamada yok. Ne kadar gitti? Misya başına alıp gider. Nereden gerek bana maşina benim üzerindeki var. Ayak konsertler bitkeş. Dinlermen. Düşür beni o arabadan. Qonaqlar, sizni endi mana rayonlarda birinchilardan bo'lib Xalq teatri ismini olgan, endi 30 yildan ortiq ishlab kelgan Xalq teatri kollektivi salamladi. Молодцы. Marştan yarın bulay verdim. Sizce bozar, Yetakchilar meye birazdan tuvaletine koyar. İşlegan işler. Vesinin nelerdir endi bular? Pulga yaratilgan chiqqandan. Atchot yig'ilishini akilasi var avval boshlig'ini shunga ko'ra
Cüşünü bu tarafı dansınlar. Da galo boy.